Исәнмесез, хөрмәтле дусларым. Сезнең өчен бүген мин, Лилия Зәйнуллина, вокал буенча 2нче дәрес уздырам. Без бүген сезнең белән ачык тавыш белән җырларга өйрәнәбез. Беренчедән турыгына бастык, солышны алдык һәм тавышны резонаторга җибәрәбез. Менә ничек сөйләшәбез, шулай җырлыйбыз. Карагыз, әйтәбез бергә. Ма. Әйдәгез бергә. Ма. Хәзер инде бергә җырлыйбыз. Бастык. Шул вакытта безнең тавыш искә таба кебек бара, ә тамак аска таба бара. Тамакны искә таба күтәрмәгез һәм кысмагыз. Хәзер инде мин уйныйм, һәм сез бергә минем белән җырлагыз. Әзерләндек. Тыңлагыз. Беренче күнегү. Әйдәгез бергә. Әзерләндек? Башлыйбыз. Хәзер мин уйныйм, сез җырлагыз. Бер нотада. Рәхмәт. Хәзер инде 2нче күнегү сезгә күрсәтәм. Бер нотада без әйтәбез. Ма, ми, му. Әйдәгез бергә башта әйтәбез сүз белән. Ма, ми, мо, му. Рәхмәт. Әзерләндек. Сулыш алдык. Ма, ми, мо, му. Ма, ми, мо, му. Ма, ми, Мин уйныйм, сез җырлагыз. Бер нотада.
Хәзер инде 3нче күнегү сезгә күрсәтәм. Карагыз. Аны истән аска җырларга кирәк. Зизази. Хәзер инде әйдәгез бергә. Әзерләндек? Башлыйбыз. Зизази. Менә инде хөрмәтле дуслары, кемгәдер түбән тавышны җырларга рәхәт, кемгәдер югары. Аның инде төрле тавышлар бар: сопрано, тенор, баритон, альт. Sizгә нинди җайлы нотадан шуннан җырлый башлагыз, яме? Хәзер инде тагын бер күнегү күрсәтәм. Әзерләндек? Башлыйбыз. Рәхмәт. Һәм инде тагын бер күнегү сезгә күрсәтәм. Тыңлап карагыз. Әйдәгез бергә. Әзерләндек? Башлыйбыз. Хөрмәтле дуслары, бүгенге дәрес тәмам. Исән сау гына булыгыз. Хушыгыз.